Республикабыз бөйөк шәхестәре менән дан тота. 9 октябрь Ходайбирдин Шәһит Әхмәт улының туган көне. Ә һез уның кем икәнен беләһегезме? Шәһит Әхмәт улы Ходайбирдин 1986 елдың 9 октябрендә дөньяга килә. Уның тормыш юлы еңелдән булмай. Аслык, ярлылык елдары егетте көчле һынай. 13 яшендә генә ул белем алам дип, яяу өйдән 150 сакрым алыслыкка сыгып китә. Әйткәндәй, Ленин исемендәге паркта бүген уны искә алдылар. Уның исеме безгә дәүләт активисты, революционер һәм журналист кебек билдәле. Шәһит Ходайбирдин беренче дөнья хугышы һәм граждандар хугышы аша үткән кеше. Шулай ук ул елларда илебездә барган каты революцияларда уның тормышында эт калдыра. Безнең республикабызның төзелешендә Шәһит Ходайбирдин исеме беренче рәттә тора. Тап уның тырышлыгы менән башкорт теле безнең республикабызда дәүләт теле буларак яшәп килә. Журналист буларак шәхес 30дан ашу язмалары менән дан тота. Уның исемендә Башкортстанда иң шәп журналистларга премиялар каралган. Башкортстан яшәһен, сәскә атһын, яшнәһен. Ошо һүзләрне Шәһит Әхмәт улы гомер буе башында тота. Чөнки ул илебезнең, республикабызның ысын патриоты була һәм безгә якты киләсәк яулашы шәхесләрдән береһе булып һанала. Башкортстан сәскә атһын, алга атлаһын дип тырышкан кешеләрне без дә белергә тиешбез, дуслар. Чөнки улар безнең тарихты хаклай. Зилия Буранбаева, Азат Петров, Тау-Тау хәбәр өчен.